Әйләнә башын күтәреп, түгәрәккә баш ката. Син бит минсез берничек тә яши алмыйсың менә. Мин бит сине шикләп торам, җәймичә төрле якка. Озак бәхәсләште алар, бер фикергә килмәде. Без дәрестә сезнең белән, әйләнә белән түгәрәкне дуслаштырырга тырышырбыз. Мәсьәләләр шишәрбез. Ә хәзер уйлап карыйк әле, әйләнә түгәрәктән нәрсә белән аерыла? Әйләнә түгәрәкне шикләүче сызык, түгәрәк яссылык. Диаметр радиустан нәрсә белән аерыла? Радиус диаметрның яртысына тигез. Хәзер балалар, рәсемгә карыйк. Бирелгән әйләнәләрдән дөрес итеп сызылган диаметрны табарга кирәк. Уйлап карыйк әле. Әйдә җавапны тикшерик. Сез дөрес уйлагансыздыр дип уйлыйм. Әйе, диаметр үзәк аша уза һәм әйләнәнең ике ноктасын тоташтыра. Ә беренче ике әйләнәдә кисемтә үзәк аша узмый. Димәк, алар диаметр түгел. Укучылар, әйдәгез, үзебез әйләнә сызып карыйк. Безгә аның өчен циркуль кирәк. Башта циркуль белән эшләү кагыйдәләрен карап китик. Циркуль аякларын өскә каратып тотма. Циркульне ачык калдырма. Циркульне иптәшеңә биргәндә нәсез ягы белән бир. Җайлап эшлә, игътибарлы бул. Ә хәзер циркуль ярдәмендә эшли башлыйбыз. Дәфтәрнең шакмаклар кисешкән ноктасын әйләнә үзәге итеп алыйк. Линейкага циркульне куеп, энәсен 0-га, грифельне 5 сантиметрга кадәр ачабыз. Циркульнең торышын үзгәртмичә, циркуль энәсен әйләнә үзәгенә куябыз. Циркульне башыннан тотып борабыз һәм сызабыз. О үзәкле, радиусы 5 сантиметр булган әйләнә килеп чыкты. Хәзер кызыл карандаш алып, шул әйләнәнең эчен буягыз. Кызыл түгәрәк килеп чыга. Ә хәзер яңа мәсьәләне карыйк. Радиусы 4 сантиметр булган әйләнә сыз. Әйләнәнең МА радиусын дәвам итеп, МБ диаметрын үткәр. Диаметр радиустан ничә тапкыр зуррак? Әйдәгез, укучылар, башта әйләнәне сызыйк. Радиусын үткәрегез. Радиусны дәвам итеп, диаметр сызыйк. Диаметр 8 сантиметр. Ул радиустан ничә тапкыр зуррак икәнен ничек белербез? Монда чагыштырырга кирәк. Диаметрны радиуска бүләбез. МБ бүләм МАга тигез була, 8-не бүләбез 4-кә, 2 тапкыр зуррак. Бу биремдә буе 24 сантиметр булган туры почмаклык сызылган. Аның эчендә бер төрле радиуслы 3 әйләнә бирелгән. Алар һәрберсе бер-берсе белән бер уртак нокталары бар. Туры почмаклыкның иңен табарга кирәк. Уйлап карыйк әле, балалар. Әгәр дә һәр әйләнә туры почмаклыкта бер тигез урын алып торса, бер әйләнә ничә сантиметр урын алыр? Уйладыгызмы, балалар? Әйе, 24 сантиметрны 3-кә бүләбез дә 8 сантиметр. Бу әйләнәнең диаметры 8 сантиметр дигән сүз. Туры почмаклыкның иңе дә 8 сантиметрга тигез булып чыга. Б тигез Д. Ә радиусы ничә сантиметр булыр? Аның өчен диаметрны 2-гә бүләбез. 8-не бүләбез 2-гә, тигез 4 сантиметр. Балалар, икенче биремгә күчик. Бирелгән радиус буенча диаметрны табып, дециметрларда күрсәтергә кирәк. Шулай ук бирелгән диаметр буенча радиусны табып, дециметрларда күрсәтергә кирәк. Балалар, уйлап карагыз әле. Безнең бирелгән радиус 35 сантиметр, 75 сантиметр һәм 80 сантиметр диаметрны табарга кирәк. Ә радиус диаметрдан ничә тапкыр кечерәк? Бу очракта бирелгән диаметр 50 метр, 16 метр һәм 8 метр. Радиусны табарга кирәк. Исәплибез. Радиус 35 сантиметр. 35-не 2-гә тапкырлыйбыз, 70 сантиметр. Дециметрларда күрсәтәбез, 7 дециметр. Радиус 75 сантиметр. 75-не 2-гә тапкырлыйбыз, 150 сантиметр. Ул
15 дециметр була. Радиус 80 сантиметр. 80-ні 2-ге тапқырлайбыз, 160 сантиметр. Ол 16 дециметр була. Хәзер диаметр 50 метр. Безгә радиусны исәпләргә кирәк. 50-ні бүләбез 2-ге, ол була 25 метр. Тигез 250 дециметрга. 16 метр. 16-ны бүләбез 2-ге, була 8 метр. Ол 80 дециметр деген сүз. Диаметр 8 метр. 8-ні бүләбіз 2-ге, ол була 4 метр. Тигез 40 дециметрға. Балалар, хәзер безгә 2 әйләнә сызарга кирәк. Аларның берсенең радиусы 3 сантиметр, икенчесенең радиусы 2 сантиметр. Менә алар. Рәсемдә аларның үзәкләре икесе 2 җирдә. Ә безгә аларны бер үзәктән сызарга кирәк. Әйдәгез, үзәкне О итеп билгелик тә сызыйк. Хәзер инде радиусы кечерәк әйләнә, зурырак радиуслы әйләнә эчендә ята. Балалар, алдагы биремдә без сорауларның дөресме, юкмы икәнен әйтергә тиешбез. Әйләнә иң гади кәкре сызыкмы? Казу эшләре нәтиҗәсендә табылган циркульгә 2000 ел бармы? Ә радиус сүзе 16-нчы гасырда гына телгә алынамы икән? Циркуль белән бәйләнгәнме? Уйлагыз әле, балалар, хәзер дөреслеген тикшерербез. Әйе, әйләнә иң гади кәкре сызык. Аның үлчәме бар. Аны сызарга җиңел. Казу эшләре нәтиҗәсендә табылган циркульгә 2000 ел. Әйе, тарих битләрендә шулай язылган. Ә радиус сүзе 16-нчы гасырда гына телгә алына. Әйе, циркуль белән бәйләнгәнме? Бу сорауга уйлап карыйбыз икән, циркта сәхнәне дә, куполны да циркуль белән сызарга кирәк. Димәк, җавап әйе. Балалар, без әйләнә белән түгәрәкне дуслаштыра алдык микән? Алар бары тик бергә яшыялар. Бары дус яшәргә мөмкин. Укучылар, циркуль белән эшләргә өйрәнсәгез, бик матур рәсемнәр ясарга мөмкин. Менә, карагыз әле. Вакытыгыз булса, шундый рәсемнәр ясап, аларны матур итеп буярга була. Эшләгез, вакытыгызны бушка үткәрмәгез. Сезне алдагы дәресләрдә көтеп калам. Сау булыгыз.